Исәнмесез, хөрмәтле журнал укучылар. Сезнең каршыгызда Гаилә һәм мәктәп журналының февраль саны. Әйдәгез әле бергәләп аның сәхифәләренә күз салыйк. Журналыбыз Татарстан Республикасы Мәдәният министры Ирада Аюпова белән әңгәмәдән башланып китә. Әңгәмәне журналыбызның баш мөхәррире Сөмбел Таишева ясады. Әлеге әңгәмәдә безнең мәдәнияткә кагылышлы бик җитди сораулар хакында сөйләшәләр. Һәм монда инде безнең татар кино сәнгатенең үсеше дә, операбызның киләчәге, музыкаль драма театрының язмышы һәм Ирада Аюпованың үз гаиләсендәге милли тәрбия хакында да сорауларга җаваплар таба аласыз. Әңгәмәнең беренче өлеше журналыбызның гыйнвар санында урын алган иде. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, бу гыйнвар саны безнең Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының еллык коллегиясендә килгән һәр кунакка да таратылды һәм зур кызыксыну уятты. Алга таба журналыбызда Татарстанның халык артисты, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов белән әңгәмәдән дәвам итә. Сәнгатьнең милләте юк, аның миллилеге бар дип әйтә Айдар Фәйзрахманов. Һәм үзенең һөнәри эшчәнлеге һәм гаиләсе белән дә ул журнал укучыларына матур гына җылы әңгәмәдә яңа яктан ачыла. Фәния Лотфуллина әзерләгән бу материал шундый матур фотолар белән дә бизәлгән. Алга таба инде безнең Расиха Фәйзова әзерләгән язучы Рауил ага Фәйзуллинның туган районы Балык бистәсе Юлсубина авылының мәктәбендә ачылган музей-салон хакында. Расиха Фәйзова үзе шушы ачылышта катнашты һәм монда күтәрелгән бик күп кенә сораулар хакында да матур шундый җылы язмада тасвирлап үтте. Казый ни өчен борчыла дигән бүлеге бар бу язманың. Монда инде безнең Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев әлеге ачылышта үз борчулары хакында әйтеп үткән. Менә шул хакта белә алачаксыз. Алга таба безнең Венера Абдуллина сынчы Санкт-Петербург шәһәреннән сәяхәттән алып кайтылган бик җылы материал бу. Шулай Расиха Фәйзова язган. Бу сынчының күңелендә баш калкыткан милли уйлар, милли гамьләре аның иҗатында ничек чагылыш тапкан, шулар хакында белә алачаксыз. Татарстанның танылган язучысы Галимҗан Гыйльманов «Мин музейда укыдым» дигән бик кызыклы язмасы белән урын ала. Галимҗан ага сабаклары дигән шушындый сәхифәбез ел дәвамында журналда урын алып барачак. Монда Галимҗан Гыйльманов үзенең бала чагында һәм үзе укыган мәктәптә булган вакыйгалар, алымнар хакында сөйләячәк, тәрбия, белем бирү алымнары хакында. Шулай ук бик тә кызыклы һәм шундый тирән материал дип әйтәсе килә. Ирина Трифонова хакында журналистыбыз Яна Ференис интервью алып, аның хакында безгә хәбәр итә. Һәр халыкның тарихы үзенең костюмнарында, киемнәрендә чагылыш таба. Менә Чуаш костюмы хакында дизайнер һәм Сувар газетасының баш мөхәррире Ирина Трифонова үз фикерләрен әйтәчәк. Аның үткәне нинди булган Чуаш костюмының һәм бүгенге көндә ул заманча ачылыш таба алганмы, аның киләчәге бармы шушындый милли бизәкләрнең һәм милли үзаңның киемдә чагылышы хакында. Балташ мәктәбе миллилеккә йөз борган Фәния Лотфуллинаның әлеге материалында безнең инде укытучылар династиясы турында язылып китә. Һәм менә Гыймадиевлар нәселе, монда инде Гөлчәчәк Гыйлаҗева үзенең бабасы Фәрзинең юлын дәвам иттереп, Фәрзетдиннең юлын дәвам иттереп, ничек иттереп инде бу көндә директор булып эшләү хакында сөйли, үзенең гаиләсе белән һәм эшчәнлеге белән, шулай ук данлыклы Балташ мәктәбе белән дә таныштырып китә. Шулай бик матур фотолар белән бизәлгән. Алга таба тау белән тау гына очрашмый диләр. Альберт Сабир безнең язмасында педагог һәм остаз елына багышланган әлеге материалында Татарстанның халык укытучысы Радик Җиһаншин белән таныштыра. Радик Җиһаншин үзе үз үрнәгендә укытучыларына патриотлык хисләре тәрбияли һәм киләчәк буынның инде шундый максатчан, тәрбияле булып үсүенә зур көч куя.
Хәзер инде заман алга таба бара, технологиялар үсеше дә күзәтелә бит инде. Һәрберебезнең инде өйләрендә дә ул технология үтеп керде. Технология үсеше ул әлбәттә беренче чиратта белем алуда башлана. Менә телефон робот кебек үзенә тартып тора диләр. Ягъни телефон да үзе робот кебек әйме. Һәм бу хакта Саба гимназиясенең мәгълүматлаштыру буенча директор урынбасары һәм робототехника буенча укытучысы Фидан Хафизов белән Альберт Сабирның сөйләшкән язмасы инде бу. Монда инде безнең укучыларыбызда робототехникада ничек кызыксыну уятырга, бу кызыксынуны ничек нәтиҗәле эшкә әйләндерергә, шулар хакында сөйләнелә. Кемгә күпме каралган? Безнең яңа ел башыннан инде социаль түләүләрдә дә үзгәрешләр барлыкка килә, яңа тәртипләр формалаша. Мобилизациягә эләккәннәрнең гаиләләренә нинди ярдәмнәр каралган һәм гомумән социаль түләүләрнең тәртибе ничек үзгәргән, шулар хакында яңалыкны Гөлназ Гайнуллина үз материалында тәкъдим итә. Редакциябыз гыйнвар ахырында Кукмара районында сәяхәттә булып кайтты. Һәм әлеге сәяхәттән 7 могҗизаның берсе дигән материал безнең журнал битләрендә урын алды. Бу шулай ук инде музейга һәм тарихыбыз, үткәнебез белән киләчәк буында дөрес үзаң формалаштыруга нинди көч салынганы хакында сөйләнелә монда. Фәния Лотфуллина материалы шулай ук һәм ул гомумән алганда журналыбызның бу санында тарихилыкка, үткәнгә һәм шушы үткәннең бүгенге һәм киләчәккә тәэсире хакында уйланулар да күп урын алган. Халыкларның үзара дус булып яшәвендә тарихтан сабак алуы да кирәк бит инде. Алга таба безнең бик матур гына монда күреп китәсез шундый матур итеп бизәлештә, Фәридә Харасова рәсемнәре белән бизәлә матур итеп. Бу безнең үзебезнең афиша. Кайда без барып матур эчтәлекле чараларны күрә алабыз. Спектакльләр булсын, ул опера. Шулай ук Татарстанның милли китапханәсендә нәрсәләр көтелгәне хакында февраль аенда барысы да матур итеп язылып киткән. Саулык зур байлык дибез. Менә ерактан күрмәү заманы зәхмәте диләр. Чыннан да шулай, чөнки шушы гаджетларның, телефон, компьютерның тормышыбызга аеруча да тирәнтен үтеп керүе үзенең тәэсирен беренче чиратта әлбәттә күзләребезгә ясый. Һәм безнең күз табибыннан кала остеопат бу мәсьәләдә ничек ярдәм итә ала, баш сөяге, умыртка баганасы ничек бәйле безнең күзләр торышына, күзләрнең халәтенә. Һәм шулай ук менә әйтергә яратабыз бит инде тиз генә баралар да хәзер лазер ярдәмендә операция ясатып күз күремен яхшырталар дип. Ләкин бу шулай зыянсыз микән соң бу хәл? Һәм ул операциянең нечкәлекләре, аның нәтиҗәләре хакында да төптән уйлаганнан соң әлеге адымны ясарга кирәк. Шушлар хакында әлеге материалдан укып белә аласыз. Остаханә рубрикасы Расиха Фәйзова бу санда әзерләгән. Ул инде бик үзенең кызыклы ягы белән шаккатыра, чөнки монда чебен ярдәмендә язу карасы булдыру хакында сөйләнә. Элек-электән безнең әби-бабаларыбыз язу карасын үзләре ясаганнар бит. Элек андый каләмнәр, ручкалар хәзергечә әйтсәк булмаган. Һәм менә безнең КФУ аспиранты Идел яшьләр басмасының бүлек мөхәррире Сәрбиназ Шәйхулова белән Расиха Фәйсова чебен ярдәмендә язу карасы ясап карыйлар. Кызыксынып укырсыз дип уйлыйбыз. Безнең инде гыйнвар саныннан башлап, журналыбызның һәр 12 санында да «Мин җырларга яратам» сәхифәсе урын ала. Бу сәхифәдә нәни дусларыбызга атап өр-яңа матур җырлар урын алачак. Һәм шагыйрь һәм композитор хакында мәгълүмат биреләчәк. Әлеге җырларның ноталары да куела һәм QR-код ярдәмендә рәхәтләнеп киреп бу җырны тыңларга мөмкин. Безнең башлангыч сыйныфларның укытучылары һәм балалар бакчаларына тәрбиячеләр өчен рәхәтләнеп төрле чараларда һәм дәресләрдә кулланырлык менә дигән җырлар балаларыбыз өйрәнеп җырларлык җырлар булар. Менә шушындый затлы, матур саныбыз барыгызга да ошар дип ышанабыз һәм берегезне битараф калдырмас. Сезгә шушындый матур рәхәтләнеп укый торган журналны тәкъдим итәбез.